сколько человек здесь жило? Сколько Человек, обитало? человек 8. Урам җыештыручы Ират сүзләренә караганда, әлеге йортта 7-8 сукба яшәгән. Көндезен күренмиләр, төнлә кайталар ди ул. Кичә йорт дөрләп яна башлый. Янгын сүндерүчеләрне күршеләре чакырта. Беренчел мәгълүмат буенча, ут йортка терәлеп торган мунчадан чыккан. Вчера где-то вечером, часов 6. Биредә көне буе янгын сүндерүчеләр эшләде. Бар җирне фотога төшерәләр. Көннең икенче яртысында йорт кабат пыскый башлаган. Күршеләрнең бу хәлгә йөрәге әрни. Алар йортның элеккеге хуҗасы Әсхәт Галимҗановны яхшы хәтерли. Ул 2016 елда вафат булды. Баба хороший мужик был. Ул бик яхшы кеше иде. Без аны үз итеп бабай дип йөрттек. Монда ерак түгел колхоз базары бар иде. Безнең сатарга дигән товарларны үзенең атына төяп алып барыша иде. Әсхәт Галимҗанов һәркемгә таныш хәйрияши иде. Колхоз базарында йөк ташучы булып эшләде, өе янда мал асрады. Аларны сатып, акчасын хәйриячелеккә тотты. Балалар йортларына һәм мохтаҗларга 80 автобус алып бирде. Шундый кадрлар безнең телевидение фондында саклана. Biz булдырабыз. Менә сезгә. Советлар Союзындагы зур фаҗигаләр, Чернобыль шартлавы, Әрмәнстандагы җир тетрәүдә зыян күрүчеләргә булышты. Яхшылыклары өчен шәһәр уртасында үзе исән чагында ук һәйкәл куелды. Әсхәт Галимҗановка багышланган әлеге һәйкәл Казан Кремль янында моннан 15 ел элек урнаштырылган. Күргәнебезчә, ул тормыштагыша җигелгән ат тоткан, арбасына балалар сөлешеп утырган. Чөнки ул һәр вакытта балалар йортларына ярдәм иткән. Аларга 80гә якын автобуслар сатып алып бирән. Казанның 1000 еллык мәйданындагы скверга Әсхәт Галимҗанов исеме бирелә. Бүген шәһәрдә кемне туктатып сорасаң да, аны һәм изге гамәлләрен хәтерлиләр. Колхоз базарында эшләйдер грузчик булып, аннан соң күрдем инде теге урамда да күргәнем булды. Инагачы булганды бик күп. Мискиннәргә, теге кемнең инде мохтаҗлык, аларга ярдәм итүче. Үзе ул андай тормышта яшәмәсә дә, кешеләргә, мохтаҗларга ярдәм итеп яшәгән. Балаларга ярдәм итәргә тырышадыр. Кто там хәйрчелектә яши, шундый кешеләргә ярдәм итәргә тырышадыр. Әсхәт Галимҗанов яшәгән йортның тарихи кыйммәте юк, шуңа күрә статус бирелмәгән. Казанның башкарма комитетында хәбәр итүләренчә, ул шәхси затныкы булып санала. Әмма хуҗасы янгын вакытында да, аннан соң да килеп күренмәде. Чулпан Касыймова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.